Хөрмәтле дуслар, э, яңа 2025 елга аяк басарга менә санаулы гына көннәр калып бара. 24 елда булган бөтен мәшәкатьләр, сынаулар иске елда калсын. Яңа елга инде шатланып, куанып, Оптимизм белән керсәк иде. Һәрбер гаиләгә, һәрбер кешегә ныклы сәламәтлек белән җан тынычлыгы телим. Әлбәттә инде илләребез тыныч булса, җаннарыбыз да тыныч булыр. Балаларыбыз, оныкларыбызга исәнлек белән бергә якты, тыныч киләчәк телим. Ә инде олыларга шул балаларыбызның Оныкларыбызның уңышларына сөенеп яшәргә язсын. Якыннарыбызның кадерен белик. Якынлашып килүче Яңа ел белән!